Алар татар мәдәниятен саклап калу өчен төрле бизнес проектлар уйлап табалар. Татар видеоблогын популярлаштыралар. Алар Хәрәкәт яшьләре проектының җиңүчеләре. Мәскәүдә 5нче тапкыр узучы бу чара быел номинацияләрнең күп төрле булуы белән шатландырды. Нинди проектлар тәкъдим ителде? Кемнәр катнашты? Киләсе язманы карыйк. Зур вакыйга алдына гына була торган долкынлану. Мәскәүнең цифрлы эшлекле киңлегендә барысы да Хәрәкәт яшьләр проекты конкурсының җиңүчеләре игълан ителүне көтә. Ул 2014 елдан башлап һәр елны үткәрелә. Шушы вакыт içендә конкурста дистәләгән активист катнашкан. Бу юлы җиңүчеләрне 7 номинациядә бүләкләделәр. Татар телен мәдәниятен үстерү һәм саклау юнәлешендәге иң яхшы проектлар арасында Чикләвек интеллектуаль уены җиңүче булды. Проектның авторы Югары икътисад мәктәбенең 4нче курс талибәсе Гөлназ Тимуршина әйтүенчә, татар дөньясын белү буенча интеллектуаль викторина булдыру идеясе аңарда ел башында туа. Тиз генә команданы җыеп, үзебез татар тарихы, теле, әдәбияты, мәдәнияте буенча сораулар ясадык. Беренче уенга безнең 10 командадан күбрәк кеше җыелды. Студентлар, олы кешеләр дә килде. Мәскәү дәүләт университеты студенты Руслан Камаев та татар мәдәниятен үстерүгә керткән өлеше белән уртаклашты. Татар генеалогиясе проектында ул команда белән берлектә архив документларын өйрәнә. Алар арасында метрика һәм хуҗалык китаплары, хәтта ДНК тикшеренүләре дә бар. Именно через предков, через нацию мы являемся теми, кто мы есть. Тантана, җырлар, дәртле биюләр белән үрелеп барды. Бүләкләрне төрле өлкәдә хезмәт куючылар тапшырды. Безне нык борчый, безнең киләчәк яшьләребез телне беләләрме, телне саклауда катнашалармы? Һәм әгәр дә безнең тел булмаса, без алга таба бара алмыйбыз. Бу юнәлештә без хәзер федераль үзәктә, Мәскәүдә күп кенә чаралар күрә. Менә телләр саклау буенча туган телләрне фонд оештырдык. Хәзер туган телләрне укыту яңа концепциясе кабул ителәчәк, яңа укыту стандартлары, әсбапларын чыгару буенча шөгыльләнәбез. Һәм башка күп кенә чаралар бу якын арада федераль үзәк тарафыннан да алып барылачак һәм без регионнар белән эшләшәкбез. Быел Хәрәкәт конкурсына яңа номинацияләрдә өстәлде. Шуларның берсе чит илләрдәге татар оешмалары вәкилләре өчен иң яхшы чит ил проекты. Без Эмиратта яшибез 2006 елдан. 2009 елны без ачтык ресторан Казан. Без аны ачтык татарларга өчен, аларны җыелырга, берләштерергә, танышырга. Просим вывести результаты голосования на экран. Итак, неожиданно. Есть классические блогеры татарские, а есть Ильяс Хусаинов. Аплодисменты нашему победителю. Иң яхшы татар блогеры номинациясында җиңүчене тантанага килгән катнашучылар, кунаклар билгеләде. Җиңүчегә бүләкне Татарстан Яңа гасыр каналының Мәскәүдәге вәкиле тапшырды. Александр Ярошов хезмәттәшенә һәм башка яшь блогерларга уңышлар һәм яңа идеялар теләде. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү.